Hayırlı kün Татарстан, hayırlı kün hürmetli millettəşlər. 20 январь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүген республикабыз халкы, җир шарының төрле почмакларында яшәүче милләттәшләребез Татарстанның беренче президенты, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәрип улы Шәймиевны улуг юбилее белән котлый. Минтимер Шәймиев үзенең бар гомерен Татарстанга багышлады. Хезмәт юлын инженер булып башлап, Россия төбәге лидеры дәрәҗәсенә күтәрелде. Ул җитәкләгән команда 90-нчы авыр елларда республиканың үстерүгә зур өлеш кертте. Минтимер Шәймиев Россиянең хезмәт герое, ватан алдындагы казанышлар өчен орденының барлык дәрәҗәләренә лаек булган шәхес. Безнең телерадиокомпания Минтимер Шәриповичка юлланган барлык котлауларга кушыла. Аңа ныклы сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы тели. Республикабызның уңышлары һәр вакыт җыр белән үрелеп барды. 90-нчы елларда дөнья күргән, Татарстанның икенче гимнына әйләнгән «Мин яратам сине Татарстан» җыры һәркемдә туган җиренә, туган теленә, ватанына мәхәббәт уята. Алдагы минутларда «Мин яратам сине Татарстан» җырының язылу тарихы турында сөйләрбез. Җыр сүзләрен Роберт Рәкипов язган. Ул 1936 елның 10 ноябрендә Татарстан Республикасы Шөпрәле районының Яңа Чыкалы авылында туа. 1995 елда бакыйлыкка күчә. Әлмәт шәһәренең бер урамы аның исемен йөртә. Көй авторы Роберт Андреев 1956 елның 31 мартында Татарстан АСРның Сарман районы Баткак авылында туган. 1986 елдан башлап җырларга көйләр яза. Татнефть газ эшкәртү идарәсе Ромашкино санаториенда эшли. «Мин яратам сине Татарстан» җырын тамашачыга җиткерүче Салават Фәтхетдинов 1960 елның 10 гыйнварында Башкортстанның Тәтешле районында Аксәет авылында туа. Иҗат юлы 1989 елдан башлана. Татарстанның халык артисты. Мин яратам сине Татарстан, алтаңнарың өчен яратам. Җыр сөйләр өчен түгел, ә көйләр өчен чыгарыла дип әйтәләр. Шулай да көйләгәнче сөйләп алыйк әле. Мин яратам сине Татарстан җыры беренче тапкыр 1991 елда Рига шәһәрендә үткәрелгән Сабан туе бәйрәмендә яңгырый. Даугава елгасы ярына басып, Роберт Андреев Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезгә өр-яңа җырын бүләк итә. Тәүге тапкыр башкарылгандагы дулкынлануым әле дә истәди. 40 ел элек булган хатирәләре белән уртаклашып, Роберт Андреев. Минем Роберт Рәкипов шигыренә язылган иң беренче җыр Зөһрә дигән җыр иде. Ул җырны драмтеатр бинасында концертта катнашып, бу җырны җырлап, концерттан чыкканда Роберт Рәкипов килеп минем белән күреште дә, шунда очраштык үзенең белән. Шунда ул миңа үзенең шигырьләр җыентыгын бирде. Кичкенә шундый зәңгәр җыентык. Шул җыентыкта мин яратам сине Татарстан җырны текстын алдым. Ул вакытта бу 90-нчы еллар иде, 90-нчы ел. Шундый күтәренке, ниндидер патриотик рух белән йөри торган вакыт безнең республика 16-нчы союздаш республика булыр дип шундый хис белән йөридек, ышанып. 30 августта мустақиллик игълан ителде 90-нчы елда. Менә шул көнне мин ничектер шундый күтәренке үзем дә сизмәстән ничегендә шул көнне алдым да ул җырны, сүзләрен мин баян белән бу җырны җырлап магнитофон тасмасына яздырдым. Ул вакытта мин әле ноталар да белми торган идем. Җырладым, яздырдым да мин моны үзебезнең шәһәр музыкантларына күрсәттем, профессиональ музыкаларга. Валерий Саматовка, Рим Ибрагимовка күрсәттем. Алар бераз гына төзәтмә керттеләр гармония буенча. Шуннан инде бу җырны мин 91 елны без Балтик буе дәүләтләренә Ригага Сабан туйга бардык, Латвияга. Шунда мин аны Даугава елгасы буенда асфальт туртасына басып баян белән җырладым. Аннан соң инде моны бу җырны Яршаллы үз эшчәннәре Лиюза Зияддинова, аннары Габидулла Хөрмәтуллин җырлаган инде. Шул
Салаватқа ул Габидулла Хөрмәтуллиннан килеп эләккән бу Салаватқа бу җыр. Чөнки Салават ул вакытта популярлык калган иде инде. Менә шуннан Салават җырлап җыр популяр булып китте. Хәзерге көндә дә аны ул һәрвакытта җырлый. Җырлау гына түгел, бер елны Салават Фәтхетдинов хәтта концерт сезонында шул җыр исеме белән атады. Салават җыр театры автобусының сыртына да шушы җыр исеме язылган иде. Бу Роберт Андреев миңа тәкъдим итте. Ул вакытта бу җырның ритм башкарак иде. Без аны музыкантлар белән киңәшләшеп, әзрәк кенә шундый стилен үзгәрттек. Салмак кына көйде. Роберт үзе белә бу турыда. Шуңа без инде теге ноктасына туры китәдек. Туры килде шулай. Алла Тәгалә амин дигән чагына туры килгәндер инде бу җыр. Халык әйтсә, хак әйтә дип, әлеге җыр турында Казан халкыннан сорашырга булдык. Чынлап та, беләләрме әлеге җырны? Аны Салават Фәтхетдинов башкара. Безнең Татарстанның гимны. Мин яратам сине, Татарстан. Ғарур халқың үшін яратам. Күкрәп, яшенәп яуган, яңгырларың өчен яратам. 2008 елда «Мин яратам сине, Татарстан» җырының авторлары Роберт Рәкыйпов, Роберт Андреев һәм Салават Фәтхетдинов Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә тәкъдим ителә. Ләкин беренче утырышта ук намзәтләр арасыннан төшеп кала. Шунда мине гаҗәпләндерде. Мин сине яратам, Татарстан җыры тәкъдим ителгән булган. Комиссия моны тәкъдим итмәгән, кертмәгәннәр, тавыш бирелмәгән. Тавыш бирмәгәч инде комиссияның бөтен әгъзалары бу җыр төшеп калган. Бу мине бик каты гаҗәпләндерде. Чөнки дөресен әйткәндә, бу җырның барлыкка килеп сәхнәгә чыгуы, халыкның кабул итүе күзәткәннән соң минем үземнең күңелемә шундый тәэсир ясаган иде. Менә мин әйтәм. Аллаһка шөкер, шушындый җыр барлыкка килде. Салават башкара бит инде халыкыбызның яраткан җырчысы. Буларның килмәгән ягы юк. Шуннан соң нәрсә эшләргә? Яңадан бу документларны кире кайтарып, яңадан уздырыгыз дисәң, тагын да инде әгъзалар, бәхәсләр күпкә китәр иде. Мин аларга турыдан-туры әйттем. Әгәр дә бу җырны кертмибез икән, мин гомумән үземнең имзамны куймыйм, ризалыгымны бирмим. Алар инде аптырашып калдылар, аларны да аңлап була комиссия әгъзаларын. Мин тоттым да шушы карарны кабул иттем. Мин әйтер идем сезгә, менә халыкның туйгысын сизеп, шушы үз өстенә алып, инде ничектер эш итү кануннарын бозып булса да, барбер да ул президент эше үз өстенә ала икән. Бу мәсьәләне хәл итүне халык яңадан шул чаклы күп рәхмәтләр әйтте. Әйтергә кирәк, менә була бит тормышта. Сүзен язган авторда, көйен язган авторда, аны башкаручы Салават Фәтхетдиновта. Мин әйтер идем, әлдермәштән әлмәндер турында, пьеса турында мин һәр вакыт әйтәм. Ул кабатланмас нәрсә. Кабатланмас. Аның авторы да, режиссеры да, уйнаган артистлар да менә мәңгелек. Әйтәсем килә спектакль. Бу җырда шулай. Гимн уйнаган кебек, бөтен халык аны басып тыңлый бу җырны. Шул чаклы яратып, күңеленә матур итеп ята һәм мөмкинлек бирә Тукаебыздан тагын да аны искә алып горурланырга.
Җыр турында әңгәмәләшеп алырга дип сүз куешканда, Камал театры янындагы ял мәйданчыгын очраклы рәвештә сайладык. Очраклы булса да, җыр тарихы белән бәйле урын икәнлеге ачыкланды. Татарстан дәүләт телевидениесе фондында Салават Фәтхетдиновның нәкъ менә шушы мәйданда яздырган җыры сакланып калган. Yanlarların ışını yaratan Kükrep yaşın hep yavgan Yanlarların ışını yaratan Seni yaratan Seni Tataristan Gurur halkın ışını yaratan Erkekliğin Tatar televizyonu yaratan Can irken erkekliğin Tatar televizyonu yaratan Uğrananların için Tuğayların için yaratan Tuğayların seydaşların için Celillerin için yaratan Tuğayların seydaşların için Celillerin için yaratan Tataristan seni yaratan Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп, туры эфирда тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бездә бүген күршеләребез, Башкортстан Республикасыннан килгән кунаклар. Уфа Нур театры Казанда. Нурлылар Камал сәхнәсендә 24-ннән алып 27 февраль көннәрендә чыгыш ясаячак. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Исәнмесез, саумысыз. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Хәерле иртә. Чынлап та менә сез әйткәнчә, без инде ашкынып көтеп торабыз бу очрашуларны. Алла бирса. Артистларыбыз да күп сәламнәрен әйтеп калдылар һәм инде шушы бик матур очрашу мәлен көтеп торабыз. Алла бирса, әйтүегезчә 24-ннән безнең Казанда Галискар Камал театрында гастроль турларыбыз башлана һәм без бу гастрольләребезгә үзебезнең театрыбызда, гомумән Башкортстанда һәм якын районнарда тамашачыларыбыз яратып караган иң уңышлы дип саналган спектакльләребезне алып киләчәкбез. Татарстан тамашачысын ниләр белән сөендерәчәксез? Сез беләсезме, инде күпләрнең яраткан авторы Зифа Кадырованың әсәре, көтеп узган әсәре буенча язылган драма әсәре буенча язылган Фатыйма драмасын алып киләбез. Ул бит инде көтеп узган гомер дип атала аның әсәре. Шуның аша җыелып алган Фатыйма спектакле, ул шул тиклем тетрәндергеч Казан кунаклары үзләре килгәч, менә Башкортстанга һәр вакыт аны яратып карыйлар һәм соратып алучылар булды әлбәттә. Шуннан соң әлбәттә инде менә күптән түгел генә премьерасы үтеп узган Галиябану, Мирхәйдәр Фәйзинең Галиябану спектакленең премьерасын алып киләбез. Ул 27 февраль көнне булачак. Матур спектакльләрбез. Бермә шәһәрдә Мдәрис Багаевның, Хыял йорты Илгиз Зәйниев, Көлмәгез мин үләм Мансур Гыйләҗевнең Дамира үзе дә уйнап үтә ул спектакльдә. Алла бирса, без инде дублерлар белән уйнабыз, әмма ләкин инде миңа да шундый бәхет тәтер дип уйлыйм мин. Галискар Камал театрында шушы спектаклебез ул кече залда барачак. Бик матур сюжетлы, ул безнең олы яшьтәге картларыбыз турында. Әмма ләкин син ничә генә яшьтә булсаң да, бу тормышның матурлыгын, ямен тоеп яшәүнең иң бәхетле минутлары менә шушы дип әйтим тормышта бит. Шуңа күрә беркайчан да төшнең көлккә бирелмәүлек һәм инде ул безнең яшьләребез өчен дә бер үрнәк булуы да мөмкин. Шуңа күрә килегез, хөрмәтле дуслар. Галия образында мин булырмын дип әйтәсем килә. Көтеп калабыз тагын бер кат искәртеп узык, чөнки бәлки безнең тамашачыларыбыз аңлап бетермәгәннәрдер теге
Киләсе атнага бит инде безнең 24 белән башлана. Гыйнвар түгел, февраль. 24-сеннән алып 27 февраль көннәрендә Уфаның Нур театры, Камал театры сәхнәсендә чыгыш ясаячак. Шуңа күрә инде әлбәттә билетларны карый торыгыз. Үзегезгә нинди спектакль ошый, әлбәттә инде шунда барырга ашкынып торыгыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Менә без инде кыскача әйтеп уздык. Чынлап та нурлылар, алар классик әсәрләрне дә, хәзер инде заманча әсәрләрне дә бик уңышлы итеп сәхнәләштерә, шулай бит. Әлбәттә. Аллага шөкер, менә инде заманча дигәннән хыял йорты нәкъ менә безнең яшьләребез бик яратып карый торган яшьләр темасы алынган, әйбет анда мәхәббәт темасы бит инде. Телевидение темасы. Шуңа күрә бик кызыклы. Аны яшьләр дә, шул ук вакытта алар да бик яратып карый бу спектакльебезне. Спектакльләребезне үзебезнең театрыбызда эшләгән режиссерларыбыз куйды сәхнәгә. Әйтеп үтик, менә әйбет Фатима белән Галиябану спектаклен безнең баш режиссерыбыз театрыбызның Җиһаншин Азат Нәдер улы куйды. Башкортстанның халык артисты ул. Инде хыял йорты белән бер мәл шәһәрдә дип аталган спектакльләребезне бик күп еллар театрда матур итеп иҗат иткән, тамашачыларыбызның бик матур караган спектакльләре аның иҗатында Башкортстанның атказанган артисты, Башкортстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Валиев куйды. Менә шушындый режиссерларыбыз куйган матур спектакльләребез белән тамашачыларыбызның күңелен тагын да күтәреп кайтырбыз дигән өметтәбез инде. Һәрбер кешенең күңеленә хуш килер. Чынлап та менә Нур театры дигәндә әлбәттә инде без тарихка күз салыйк әле, чөнки ул әлбәттә инде Нур театры безнең Казан белән дә бик бәйле. Сәхиб Җамал Гыйззәтуллина Волжская килеп баса күз алдыбызга. Һәм инде быел сезнең театрыгыз үзенең 30-нчы театраль сезонын ачып җибәрде. Һәм инде бик күп матур спектакльләр белән. Әйтеп узсагыз, менә Башкортстанда Нур татар театрына тамашачы йөриме? Уфа Нур татар дәүләт театрына гомумән без шөкер әйтеп торабыз инде. Шул кадәр халык яратып йөри. Һәм әйтергә кирәк, татарлар гына түгел, башкорт дусларыбыз да, руслар да, чуашлар да бик күп йөриләр. Менә кайбер көнне спектакльгә керәбез. Без инде тамашачы буларак, Дамира артистка буларак сәхнәдә уйнаса, без инде театр эшчеләре икенче арткы яктан кирип карап торсак, кайбер чакта карыйм, колакчыннар бик күп була. 70% кайбер чакта була. Телне, туган телен белмәгән татарлар да әлбәттә бардыр. Тик шулай да башка халыклар да килеп спектакльләребезне яратып карый. Бигрәк тә менә бу матур премьераларыбыз булды бер-бер артлы, әйбит. Һәм инде чынлап та сәхнәдә артист уйнаганда, тамашачы залында тамашачыларыбыз күп икән, зал тулы икән, ул бөтенләй икенче атмосфера барлыкка килә, әйбит. Беренчедән тамашачылар бер-берсе белән ничектер, бер-берсеннән энергия алып карыйлар, безгә дә рәхәт, аларга да рәхәт. Ул бөтенләй икенче атмосфера. Шуңа күрә соңгы менә шушы матур спектакльләребездә тамашачыларыбыз күп булуы ул безгә дә бик уйнарга да артистлар ягыннан да. Менә нинди дә булса, күбрәк менә нинди проблемаларга тукталасыз сез үзегезнең спектакльләрегезне куйганда? Әлбәттә бит инде ул нинди дә булса проблеманы яктыртырга тырышабыз без, чөнки театр инде Тукаебыз әйткәнчә яктылыкка нурга итә һәм һәрбер кеше үзенә гыйбрәт алып китәргә тиеш. Тематикаларыбыз әлбәттә безнең бик төрле. Төрле тема. Әлбәттә ул тормышчан темалар күп күтәрелә. Тик шулай ук вакытта тормыш белән генә түгел, ничектер социаль проблемаларны күтәрү һәм әлбәттә халыкны үстерү ягына да без бик зур игътибар бүләбез. Менә шул ук Казанга киләсе Фатыйма спектакле дә бу уңайдан әйтеп китәргә кирәк. Бу бер караганда хатын кызга мәдхия дип аңлатасыз сез әйеме? Чынлап та инде бигрәк тә бу спектаклебез хатын кызларны бер генә хатын кызына битараф калдырмый торгандыр, әйме. Шул тиклем егетләрне битараф калдырмый. Әйе. Ул премьера вакытында мин дә инде караган көнендә карыйм залда безгә кызык бит. Тамашачы ничек кабул итә, нинди хисләр белән чыга. Ирләр күз яшьләре белән чыгып киләләр, әлбәттә. Һәрбер ир кеше әти кеше бит әле ул. Аның кызы бар. Һәрберсе шуңа күрә бигрәк тормышчан, бигрәк хисле. Чынлап та режиссерыбыз тарафыннан хатын кызга мәдхия итеп тәкъдим ителде, әйбит куелды. Хатын кыз тормышы бик катмарлы да була бит ул. Без хисле булгач, без аны шулай итеп үзебезгә кабул итәбездер инде. Шуңа күрә бик матур спектакль һәм безнең хатын кызларыбыз гына түгел, ир егетләребез дә битараф булмас бу безнең иҗатыбызга. Һәм инде барлык тамашачыларыбызны инде үз телегез белән әйтсәгез була,
24-ннән алып, Әлбәттә, 28-сен. хөрмәтле Татарстанда яшәүче безнең яраткан тамашачыларыбыз. 24-ннән 27-сенә тиклем февраль айының без сездә кунакта гастрольләребез белән. Без сезне көтеп калабыз. Килегез. Театр һәр вакыт яктылыкка нурга илтә дидек бит. Театрны яратыгыз. Театрда сезне бик ярата. Шуңа күрә без сезне көтәбез. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Алла бирса, инде сезнең белән февраль айында очрашырга насыйп булсын һәм әлбәттә сезгә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Чакыруыгыз өчен сезгә дә зур рәхмәт. Менә шундый күтәренке ноктада сезнең белән саубуллашыр вакыт та килеп җитте. Көнегез матур үтсен.